телевизор караучылар, Метрей телевидениесенең гадәттән тыш чыгарылышын башлыйбыз. Бүген хәбәр итүләренчә, Метрей зоопаркыннан 10 арыслан качкан. Күргәнегезчә, урамда бер генә кеше дә юк. Игътибарлы булыгыз, үз-үзегезне саклагыз. Ярар җитте, сюжет ясыйм дип, акча эшлим дип, арысланнан ашалыр хәл юк. Әйдә, җый аппаратларны тиз генә. Киттек, әйдә. Тукта, әз генә, ана урамнан берәү килә, шуннан интервью алыйк әле. Исәнмесез, Метрей телевидениесенең гадәттән тыш чыгарылышы өчен интервью бирмәсез микән? Бик шатланып бирәм. Карагыз әле, сез ишеткәнсездер инде, Метрей зоопаркыннан арыслан качкан икән ич. Арыслан? Нәрсәсе бар аның? Ничек инде нәрсәсе бар соң аның? Сез курыкмыйсызмы? Юк, мин бит балалар бакчасында тәрбияче булып эшлим.